Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган язучы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире Вахит Имамов. Вахит абый, исәнмесез? Хәерле көннәр. Вахит абый, сезнең хакта укучылары белән, аеруча чит төбәктә яшәүче татарлар белән иң яшь очрашучы язучыларның берсе дип әйтергә мөмкин. Моңа дәлилләп бер санны гына китерәм. Бу мөгаен сезнең авызыгыздан чыккан сүз. Соңгы 2 елда гына да Башкортстанның 40лап районында сәяхәттә булгансыз, милләттәшләребез белән очрашкансыз. Димәк, сез төбәктә яшәүче татарларның ничек яшәүләрен, ниләр уйлауларын, көн күрешләрен, тормышларын үз күзләрегез белән күргән, үз колакларыгыз белән ишеткән язучыларыбызның берсе. Инде безне татар җәмәгатьчелеген таң калдырган, шаулаткан вакыйга җанисәп нәтиҗәләре менә шундый төбәкләрдә йөреп кайтканнан соң, менә шушындый 600 мең татарның кимлеге турында ишетү, сез аны ничек кабул иттегез? Иң беренче сүз итеп әлбәттә ышанмадым. Чөнки ышану мөмкин түгел иде бу санга. Башка халыкны үскән итеп күрсәтәләр. Башка халыкны дип түгел, яшермичә әйтсәк, рус халкын үскән дип күрсәтәләр. Шул ук Мәскәүдә дә үскән, Петербургта да, бөтен Россия буенча да үскән. Ләкин бит гаҗәпләндерә. Безнең бит татар хатыннары күбрәк була таба. Моны чагыштырасы да, моның өчен дәлилләп торасы да юк. Һәм безнең утмуртлар да, чуашлар да, марилар да, мордвалар да Балатабадан туктамаган. Шуңа күрә ул милләтләрне генә, рус булмаган милләтләрне генә киметеп күрсәтү, бусы һич тә нигә сыймый, тәртәгә сыймый. Шуңа әлбәттә без гаҗәпләндек, чөнки аннары икенче ягы да бар. Без бит шул ук Башкортстаннан 40 район йөреп кайттык. Теге үзебез дә гаҗәпләнәбез, без аны яшермәдек тә, язып та чыктык. Безнең театрлар анда йөрмәде. Бер генә театрда йөрмәде. Гәрчә безнең республикада 18 театр бар. Бер генә коллективта гастрольгә чыкмады. Бер республикада, мин Башкортстанга димим, хәтта шушы күршедәге Чуашстан, Удмуртия, Мордовия фәләнләргә дә бармадылар. Шул Коми республикасына да бармадылар. Ягъни нәкъ җанисәп барган көннәрне әйтәсезме сез? Җанисәп алдыннан. Без менә 2 ел йөрдек. Hem biz гаҗәпләндек, Җамаевның да имеш куып кайтарганнар, электрон үзгәннәр. Без 40 районда булдык. Ләкин бит бер җирдә дә безгә хәтта усал сүз әйтүче дә булмады. Безгә килеп бәйләнүче дә, нишләп йөрисез монда дигән сорау да бирүче булмады. Без үзебез дә гаҗәпкә калдык һәм бүгенге хәтта гаҗәпләнәм. Безне мәсәлән шул ук Шипчиста, Башкорт районында булган Баймакта ничек кочаклап каршы алганнары, яңгыр яуып торган вакытта теге безнең хәлгә кирип biz Mirxaydar Fayzi'nin kabrini күрсәтүне сорыйбыз. Безнең белән бит ереп йөрделәр шушы хатын-кыз хезмәткәрләр, ир-җегетләр. Безнең белән бергә кар явып, карлы яңгыр явып торганда Mirxaydar Fayzi'nin һәйкәленә барып чәчәкләр салдылар. Шуны күргәч, ничек инде мин теге гаҗәпләнмәскә мөмкин. Без бит инде көткән идек, башкортлар безгә әзрәк кырын карар, теге сәнәкләр каршы куеп бирак торыр, фәлән дип уйладык. Юк, безне һәр җирдә кочаклап каршы алдылар. Гаҗәпләнү дигәннән, әлбәттә безнең республика җитәкчелеге дә бу саннарга ничектер менә шундый сагаеп карады. Шәхсән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин менә сессияларның берсеннән соң аның шундый бер фикере булды. Җанисәп буенча рәсми документларны алганнан соң Татарстанда җитди тикшерү эше башланачак диде ул. Әйтергә кирәк, безнең Татарстан буенча караганда җанисәп саннары ул объектив дип әйтергә кирәк, чынбарлыкка якын, шулай бит. Монда инде тикшерү эше барачак дигәндән, анализ дигәндән, мөгаен Россиядә яшәү, Россия төбәкләре турында күбрәк сүз бара торгандыр. Менә җитди җентекле анализ һәм тикшерү дигәнне сез үзегез ничек күз алыйсыз? Ничек була ул? Ничек булырга тиеш сезнеңчә? Менә мәсәлән, мин әйтергә өлгермәдем. Без бит инде Петербург өлкәсендә булып кайттык. Ике атналык кенә. Һәм андагы шул милли автономия җитәкчеләре белән дә, андагы мөфтият белән дә творческая интеллигенция дип русча әйтәм инде бит. Иҗат кешеләре белән дә безнең анда Рәссамнар союзының
үзенә күрә бүлекчәсе булуын, анда 8 безнең Татарстан Рәсемнәр союзының 8 әгъзасы яшәгәнен мин белми идем. Алар белән турыдан-туры очрашкач, андагы академиклар белән очрашкач, журналистлар, галимнәр белән очрашкач, барыбер күңел ачылды, күз ачылды. Һәм әгәр дә аларның милли автономия рәисе Яркаев әйтеп тора икән, безнең Петербург белән Петербург өлкәсендә яки Ленинград өлкәсендә 600 мең татар яши дип. Бу бит нигә менә бу рәсми мәгълүматларга түгел, фикри йөртү буенча ул күбрәк туры килә. Чөнки біз Красное село, Кызыл авыл дигәнгә дә бардык. Аның безгә файдалы ягы да шул, әле без Ленинград блокадасын шама белән кайтыр тирәдә тәмамланганын да белми идек. Аны да күреп кайттык. Анысы да кирәк. Һәм шунда ук белеп кайттык, безнең Татарстаннан киткән 80 мең кеше шушы Ленинград блокадасын азат итү өчен көрәшкән. 18 мең ярымы, 20 меңгә якын дип әйтик, аларның анда башын салган. Һәм аны менә бүгенге Ленинградта яшәгән безнең татар галимнәре, андагы безнең вәкиллек бергәләшеп, акча җыеп, шушының безнең вафат булган татар кешеләрнең исемлеген бастырып чыгарганнар. Башка бер генә өлкәдә дә әле бу эш башланмады. Менә шушында Петербургта шушны башкардылар. Без әлбәттә сокланып, аларга рәхмәт әйтеп кайттык, андагы Теләшев рәхмәт чөнки үзебезнең дә чынлап та күңелебез булды. Мин шуннан шул исемлектән үзем карап кына да 18700 кешене үзем тикшереп чыктым. 11 авылдашымны таптым. Шуңа күрә мин нишләп рәхмәтле булмаска тиеш менә аларның хезмәтенә. Менә шушы bütün соннарны чагыштырып караганда, һәм мин бит үзем, шәхсән үзем 2 тапкыр Ленинград Самантуенда булган кеше. Шарлы шәһәре делегациясе белән 2004-2005 елларда анда булдык. Матвеенко әле анда губернатор вакытта безнең Сабантуена килде. Яшереп тормым, китаплары да бүләк итте аңа. Һәм шунда бит барбер күрдек. Аларда Сабантуя ким дигәндә 110 мең, 120 мең татар белән катнашында уза. Аңа бит чит өлкәдән кеше Сабантуя карага килми. Башка милләтләр исәпкә алынамы? Анда башка милләт юк. Юк. Чөнки без менә узын тәүлек буена карадык, 3 сәхнәдә концерт бара, анда русча җырлау юк. Татарча җырлыйлар, татарча бейләр, татарча шаяралар, тегез татарча скетчлар куялар. Аны бит тәрҗемә белән генә карарга килгән кеше булырга мөмкин. Мин чамалыйм, ярар. Хәтта 50%-га 50% дип алган шаракта да ул санга туры килми. Ул санга туры килми, 60 меңне узып китә Сабантуйгына да. Безне шандырмакчы булалар, Петербургта 20 мең кеше яши дип. Менә җанисәп саннары билгеле булганнан соң безнең матбугат чараларында, радио, телевидениедә шактый гына мәкаләләр урын алды, тәнкыйди мәкаләләр урын алды. Шул исәптән сезнең дә хилаф җанисәп исемле мәкаләгез матбугатта басылып чыкты. Һәм сез анда менә шушы җанисәпкә барышында ничектер эшләп бит җиткермәгән ниндидер оешмаларга үзегезнең шактый гына тәнкыйть сүзләрегезне җиткерәсез. Нәрсәдә безнең җитешсезлек булды дигәндә, менә ассызыклап цитата белән әйтеп үтәсем килә. Беренчесе, ни кызганыч, Конгресс үзе уйлап чыгарган стратегия прокламацияләрен таратудан ары татар халкын яклап, саклап калу өчен зур гамәлләр кыла алмады. Бездә яңа сайт, яңа компьютер программасы уйлап табучылар чиктән ашкан. Җанисәп вакытында татарлар теркәлү өчен аерым бер ниша ясап кую мөмкин иде лабаса. Менә бу нишаны сез ничек күз алыйсыз, һәм ул чыннан да реаль эшли торган әйбер идеме? Реаль эшли торган әйбер бар. Аны социаль җилтәрләрдә бүген дә күреп була. Мәсәлән, анда да сайлау үткәрәләр, төрлечә. Мин мисалга гына әйтәм. Мәсәлән, әйтәләр, әгәр дә Сибир дәүләте дип әйтәләр инде анда. Сибир дәүләтенең башкаласын иттереп кайсы шәһәрне билгеләр идегез диләр дә, анда Томский, Иркутский, Красноярский фәлән дип язылган. Кнопка бер тапкыр басасың да син бүтән баса алмыйсың. Менә шушындый аккаунтны үзебез өчен, татарлар өчен эшләп буладыр. Һәм аны һәрбер автономия җитәкчесен менәм дә чакырып, алар белән укулар үткәрергә мөмкин иде. Һәр өлкәдә аерым аккаунт буладыр. Татарлар өчен генә эшли торган аккаунт. Анда чиста татарча язылган һәм син тавыш бирәсең шунда. Hiç şoğuşla itirip bulsa da, koysa ülkede şoğuştırmaşa. Yani bu resmi değil, üzübüz için. Üzübüz için. Üzübüz için gene. Şista sonunu bilirge, hem kimler üzün
тотар дип соны икәнне белергә кирәк. Сезнең менә мәкаләдән икенче тәнкыйть сүзегез, монсы инде берникадәр язучылар берлеге адресына юлланган. Монда инде үземнең бакчага үзем ташлатам кебек килеп чыга. Үзебезнең язучылар берлеге идарәсенә адым сайын Башкортстандагы әдипләрнең 4-5 кешелек төркемнәр булып, барча районнар буенча таралуы турында шаң сугып тордык, әмма берлек ни Татарстан, ни Башкортстан буенча шушы җанисәпкә әзерлек буенча сыңар гына да төркем юлламады. Монда бит инде менә без беләбез, сезнең тарафтан берничә кеше төркем булып җиргән язучыларны. Бу сез язучылар берлеге исеменнән бармадыгыз булып чыгамы? Әллә инде язучылар? Юк, без үзебез аерым бардык. Мөстәкыйль рәвештә. Мөстәкыйль рәвештә. Язучылар берлеге исеменнән бару ничек булырга тиеш? Менә аның мисал күрсәткеч үрнәге чынлыкта сокланырлык үрнәге Башкортстанда бар. Менә алар тотканнар да республика башлыгы Хәбиров тарафыннан кол куйдырып, буйрык ясаганнар. Ниләр, язучылар һичшиксез мәҗбүри рәвештә Сабантуйда катнашырга тиеш. Һәм хәтта Хәбиров нинди иттереп тәртип ясаган, беренче булып район башлыгы чыгыш ясый икән, нидә Сабантуйны ачып җибәрә. Икенче иттереп язучыларның бер сәнә сүз бирергә. Язучының абруен күтәрү беренчедән, икенчедән чынлап та саф башкорт телендәме, анда татар телендәме булар чыгыш ясап, халыкны сәламли, ул үзенең туган районына барамы, яки бөтенләй икенче бер Башкортстанның пишмагына барамы. Менә шушындый әйберне 2 ел рәттән эшләделәр. Менә бу халык белән дин язучылар арасы беркетүдә бер зур файда иде. Мин яшәрмим, Уфада, Чаллыда яшәгән вакытта да мондый очраклар булды. Хәмәдиев шәһәр башлыгы булып утырган вакытта Сабантуйны ачкач миңа да сүз бирде, Фәүзия Бәйрәмовага да сүз бирде. Ул вакытта милләтче фәлән төгән дип шиткә тибу юк иде. Без чыгыш ясадык. Айдар Хәлим дә үзенең чыгып шигырьләрен укыды. Һәм бер кеше дә безнең биткә килеп төкермәде, безне гаепләмәде, сез милләтче димәде, милләтне яклап сүз әйтәсез дип гаепләмәде. Ул замана икенче иде. Әйтегез әле, менә татарларның Россия масштабында икенче халык булуы сан ягыннан. Шәхсән сезнең өчен кеше буларак та, язучы буларак та нәрсә бирә ул? Күңелгә җылылык бирәме, горурлык үстиме? Сезнең мәгънәсе нәрсә сезнең өчен? Без әгәр Россия күләмендә икенче милләт, без аны чынлап та шулай, икенче милләт. Һәм аның безнең саны бик нык кыйммәтләнгән, 5,5 дип күрсәтүдә дөрес түгел. Мин аны шуңа гына әйтәм. Иң нык дәлилләрнең берсе. Безнең туган телне бетерүгә не яклап заманында чыгыш ясаган кеше, академик Тишков, этнография институтының директоры, академик кеше. Менә шул ниләр җанисәбе түгүк чыгыш ясады. Ким дигәндә 2 миллион татар күрсәтелмәй калганга киметкәннәр дип ул чыгыш ясады. Үзе үк таныды. Үзе үк таныды. 600 меңгә хәтле безнең татар киметелгән дип күрсәтте. 600 меңгә хәтле. Менә теге безнең юкка чыккан киметелгән саннарны. Һәм ул бит барыбер шит илгә барсаң да горурлык белә. Мин Россиядә икенче милләт вәкиле дип әйтү. Мәсәлән, мин Төркиягә барсам, мин үземне икенче төрлерәк хис итәм. Мин шит өлкәгә барсам да, менә мәсәлән, Петербургка барам, Шиләбегә, Свердловскига, Мәскәүгә, башкасына барам, менә Астраханьга барып кайттык, Кырымда булып кайттык. Ул үзеңне икенче кебек хис итәргә. Чөнки мин аны яшәрмим дә. Кырымга баргач, мин үз илемдә йөргәнемне аңлап йөрим. Минем битемә күп төкерсәләр дә, мине тәрбияләп кире күзлек, яңа күзлек киретә алмыйлар. Мин үз илемдә йөрим, татар илендә йөрим дип йөрим. Астраханьга бардым, мин татар илендә бит монда дип. Безнең белән анда күпме очрашу булды. 7-8 авылда булдык, 10 авылда булдык. Һәр берсендә күп итеп халык җыелып, яшьләр җыелып, әле теге әби-шәби дип кенә мыскыл итәрлек түгел. Студент балалар, техникумнарда, училищеда укучы балалар, үзләре халык театры оештырып йөргән ниләр, үзешчәннәр. Менә шулар җыелышып, безнең белән ачык сөйләшү. Үзләренең сәләтләрен күрсәтергә, теге безнең алда мактанасылары килә инде, менә дәрәҗәгә ирештек дип. Мин аңлыйм. Аны бит барып чагыштырып карайсың.
18-20 yıllarda bizning teatrlar bo'lgan bit, her şehirde bo'lgan. Her şehirde diyerlik, bizning anda 30dan ortiq şehirde o'zimizning gazeta jurnallarimiz chiqqan. Minzele bo'lib, minzelede jurnal chiqib yotgan. Indi men tag'in indigina misollar keltirayim. Hem bütünüsün Stalin prikazı bilan 34-yildan so'ng yopib, yo'qqa chiqarib bitirganlar. Nersege erişti indi şunun bilen Stalin yoki onun hükümeti. Nersege erişti? Jurnal degenden, gazeta degenden siz bit indi Madaniy jumg'aning bosh muharriri ham mana shu o'ng'aydan aytgan sizning bir sitatınız. O bir qadar uzunroq, ammo lekin uning o'qib bitirmishim mumkin tugul. Uning butun ma'nosi shunga solingan. Men bilan bizning millatni oqartir uchun bir madaniy jumg'agina yetmay. Әле 100 мәдәни җомганы бастырып таратсаң да бик ярап торыр иде. Кызганычка аның инде укучылары да юк. Руслаштыру сәясәте халыкны телдән аера. Безнең хәзер яшь буын саф татар телендә укый яза белми. Шуңа күрә без бик зур югалтуга дучар. Мин хәтта Гаяз Исхакыйның 200 елдан соң инкыразы тизрәк башланмасмы икән, безгә кайгы хәсрәт иртәрәк килмәсме икән дип шөбһәләнәм. Минемчә, ничектер бик pessimistik ruhta yazılgan kök. Yok, pessimistik ruh tugul. Ana indi Arkailda özünün çıkışında rastladı. Biz bu asırını barıp çıkıp asırının ahırına kadar jite alır mı ki millet özünün yaşayışı bile dip ol da etti. Çünkü şanatta ol bizde şüphe haya salam. Ol belki başka kişilerge ditmidir, sokmaydır. Kırın sokmaydır. Mesela satışıga kırın sokmayı, injenerga kırın sokmayı. Ol bit barabar til ülkesinde, ko'ngil ülkesinde, sanat ülkesinde işleyen kişilerge gene en birinci şeratda kırın soğa. Men hatta eli hudurniklarga, ressamlarga da kırın soğa deyip oylamayım. Çünkü olarga sınını kimlikin yasasa da skülüptür. Şap itip, motor itip yasa iken ona barabar. Onda orası vini resmi, Tatar vini resmi, onun için barabar. Sın motor çıksın, şap çıksın. Heykel koyayken onun için şap çıksın. Şul. Ol mesela dinin Halil Toktaş'ın nindi derecedeki tipkelengen hem nindi derecede büyük şair iken bilip de bitirmeydir. Lakin olanı oңай itip, şap itip, halka gaşık bulurluk itip yası iken demek ol eybet skülüptür. Bana onun şulluğuna. Ol hatta tuğan tiline de bilmezke mümkün. Bizge özümüzde soklap kalır için bit. Tuğan til gerek. Biz eğer de özümüzden edebiyat 50 yıldan ölmesin desek, bizden yamadan da biz yazgan eserlerini tekşersinler, geri koyup da okusunlar. Çünkü indi mesela 50 yıldan sonra men yazgan evre tağın kimnindir kapatlap yazığı mümkün. Tek güç tukmasın için menikengini alsın da şunu işlesin. Yaki Gayaz İshakı'nın 200 yıldan inqirazın kere bugün yazıp oturunun keregi yok. Çünkü Gayaz İshakı görsetken biz şunu ülgü itip alırga teyiş. Biz ölmeske teyiş. Janisep'te hatalar var, lakin iş onda gana tugul. Tatar sаны artsın için kübrek bala tabara gerek. Bu şuluk büro oturuşunda Indus Tahirov ağzından çıkan söz. Dürüstüngür aytkanda en көрсәткеч, en gadi yolu şu gaile bala tabı tugul mu sığıydı bizim? Yok, elbette şolay. Mena özüme yalmayıp külüp olam tege bik motorda yangıramıydır indi. Lakin dürüstlük. Bir şehir koyganlar sosyalistlerge. Biz halk sanın yatıp dini halk sanın kağızda tugul. Yatıp kuvvetimiz Tatar milleti deyip birov gururlanıp özünün şehirden koygan. Mana şunun gibi tege biz bir dinde qo'rqdik. Yani oyunuşuna birge. Oyunuşuna birge. Bizning yazmış şunday. Başkırıstanda biz bir nık qo'rqdik. Tağın bir 300 mingni talab alırlar mı eken endi Tatarның o'z yoqlarına avdarırlar mı eken deyip. Lakin mana şunlap da yurgan vaqtda mana biz Rüstem G'aliyev qozonudlari, Lebibler bizning Mira jurnali bilan birga yurdik bit endi Tat Inform xabarchilarini oldik qo'yar vaqtda biz nega uchrashamiz. Qo'yar rayonlarda Baltash, Yangiovul, Ilish, Tağın qaysi rayonlarda ikişer tapqır bulduk. Kuşlar rayonlarında bina şunda hem bargan sayın kurabız. Bina bizning kilgeç.
Нидәгенә түгел, гади халыкта гына түгел, җитәкчеләре дә ышаныч арта башлады. Халык саны алдыннан җитәкчеләре дә ышаныч. Башта безне күргәчтән теге сакланыбрак нишләп йөриләр микән инде булар безне тагын гаиб эзләп килделәр микән, теге татар алдында монда милләт алдында мыскыл итмәкчеләр микән дип уйладылар. Ну мин шулай ишамам. Ахырдан рәхәтләнеп Культура идарәсе башлыклары да, мәгариф идарәсе башлыклары да безнең белән йөри башлады. Вакытта әйтегез, без менә бу җан исәптә Башкортстанга читтән тыш игътибар итеп, башка төбәкләрне оныттык түгелме? Шулай исәпләмисезме? Игътибар аларга азрак булды түгелме алайсам? Булгандыр. Ләкин без бит үзебез мәсәлән менә шушы редакторлар группасы дип әйтим инде безнең Татмедиа берләшмәсенең. Без бит Кырымга барып кайтырга өлгердек. Әйбит, анда 10 көн йөреп кайттык, 12 шәһәрендә булдык. Һәм күрдек. Biz anda baribir ülgürdük көрергә, анда да Кырым халкы икегә бүленгән. Менә ул безнең татар кайда яшәсә дә шундый үзара сугышып яши. Ике татар, 3 партия. Ике татар, 3 партия. Берничә тәлмисек. Тегендә дә кемдер Кырымлы булып язылырга дип нитә, үгетләмәкче була. Безне дә хәтта үзләре чакырып, безнең белән сөйләшүләр алып бармакчылар, үз ягына удармакчылар. Ну, теге кешеләре ул түгел. Онда да булды. Кырымлы булып язылырга фәлән төгән анда язылганнар, әзгенә микъдарда язылганнар, ләкин күбесе бар Кырым татары булып язылган. Астраханда ногайлар булып язырга үгетләүчеләр бар. Менә безнең һәрбер җирдә шундый бүленеш. Тегендә бер җитәкче икенчесенә каршы сугыша. Кем шәбрәк? Нәрсәгә кирәк ул? Минем бу соравым бераз соңрак инде. Сез инде башлангансыз икән, дәвам итик әле бу теманы. Без менә югары минбәрләрдән һәр вакытта әйтергә яратабыз. Бергә булыйк, бердән булыйк. Нинди генә конференциялар оештырсак та, һаман шул девиз белән бетерәбез. Бергә булыйк, бердән булыйк. Әмма ләкин ничектер менә бу әйтелгән шигырьләр алар сүздә генә кала кебек. Менә төбәкләрдә инде сез үзегез менә мисал итеп әйтәсез, күп йөрисез, беләсез, ишетелеп тә тора, язмаларда чыга. Төбәкләрдә нинди кайбер оешмалар татар конгрессы белән эшли. Берәүләр эшли татарларның федераль милли мәдәни автономиясе белән эшли. Ягъни берсе бер оешмага буйсына, берсе бер оешмага буйсына. Бу итегез, мин автономияның эшләгәнен ишеткәнем дә, күргәнем дә юк. Ул кагазда шутлана торган. Менә оешма конгресс белән аларны янәшәләдем, янәшә куеп булмый. Мин Илдар Гыйлметдиновның эшләгәнен күргәнем юк. 30 ел буе депутат булып утырып, минең депутатлыгын күргәнем юк. Садри Максуди гына бар. Җир шарында чагыштыру өчен, безнең татар милләте өчен бердән бер горурлык, бердән бер күкрәк суга торган шәхес бар. Садри Максуди. Садри Максуди 1906 елда депутат булып сайланган. Һәм 14 елга хәтле депутат булып торган. Ләкин аны барып читкә типмәгәннәр. Хәтта депутатлыгы 4нче чакырышта депутат булмаса да, аны вакытлы хөкүмәт үзе төзегән комиссия составына кертеп, Орта Азияны, Түркстанны тикшерергә җибәргән һәм уларда әле 11 ай буе шушы Казак, Кыргыз, Үзбәк, Таҗик халыкларының мәсьәләсен хәл итеп йөргән. Аны чынлап та үзләренең бер маягы иттереп санаган шул Түркстан халкы да. Ягъни безнең тарихыбызда милләткә ничек итеп хезмәт итәргә кирәклеген күрсәтүче мисалларыбыз бар. Татарны ничек соң алай булгашыннан вакыт абый бергә тупларга, бер йодрыкка берләштергән. Бармы берәр төрле рецепты? Белмим, рецептын белмим. Чынлап та менә теге үзе бискә төшерә башласам барбер шулай бит. Төмәнгә барам, төмәндә милли автономия рәисе белән тагын ниндидер бер кеше үзара каршылык. Автономия белән Астраханга барабыз, автономия белән дуслык җәмгыяте арасында үзара каршылык. Нишләп алар теге чамалыйм инде. Буларның теге йөри хакимияттән күпмедер акча теләнеп алалардыр инде менә фәлән үткәрергә, төгәнне үткәрергә дип. Шул акча копейка өчен сугышалармы? Яки мин шәбрәк, мин күбрәк президент аппаратыннан яки анда губернатор аппаратыннан күбрәк акча алып чыгам дип үзара ярышалармы? Белмим, чөнки аның берсенең дә файдасы юк. Әйтик, барыбер автономия җитәкчесе мәсәлән Астраханда алып куйган инде булачак музей өчен дип элеккә бер бинаны, зданияны алып куйган. Ләкин без кирип карыйбыз, анда бит музей иттереп күрсәтерлек әйбере юк. Беләм, анда җыр бию түгәрәкләре үткәрәләр, ләкин ул җыр бию түгәрәкләре әгәр дә безнең өлкән яшьтәге апа абзыйларга гармун тартып җырлап утырырга гына кала икән, киләчәк турында уйлап кая безнең мәктәп балалары,
Қоя біздің техникум училище студентлары, олар жоқ. Міне шоңа көре бір рецепт білмейм. Біздің енді Исхақилар да бірләштерге тырышып қараған, Тоқай да бірләштерге тырышып қараған, ләкин біз хоман ана шулай бүлгәләнгән милләт. Әллә ул безнең милләтнең нидер бір ширеме? Ширедер ул күрәсең, ширедер. Менә моннан берничә ел элек матбугатта шаулашып алдык. Әфганстанда анда фәлән миллион татар яши икән. 2 миллион. 2 миллион бүген инде 3 миллионга җитте булсан. Хәзер Бөтен дөнья татар конгрессында менә шушы Азия татарлары ассоциациясын төзеп яталар. Бу ассоциациягә инде менә шушы Әфганстан, Пакистан, Иранда үзләрен татар дип санаучы татарлар керәчәк. Һәм аларга күпмедер дәрәҗәдә, күпмедер күләмдә уку асбаплары белән онлайн укыту мәсьәләсендә, кадрлар мәсьәләсендә ярдәм итү карала. Исәпләүләр буенча Әфганстанда 3 миллион, Пакистанда 2 миллион, Иранда 1 миллион үзләрен татар дип исәпләүче халыклар, кавемнәр бар. Менә 6 миллион татар бит инде бу. Бер караганда. Шунлыкта аларның безнең белән Казан, Россиядә яшәүче төп татарлар белән уртаклыгы юк дәрәҗәсендә дип әйтергә кирәк. Менә без бу татарларга ни дәрәҗәдә таяна алабыз? Ни дәрәҗәдә без аларды үзебезнеке итеп кабул итә алабыз бу очракта? Алар белән эшләргә кирәк, сүз дә юк. Без аларны читкә этәрергә тиеш түгел, андый хокукыбыз юк. Алар безгә тартыла икән, демәк, аларга каршы адым атларга, алар белән килешеп эшли башларга кирәк. Моның әлбәттә каршы диләре кыенлыклары шиксез күп булачак. Аны бит әле гыйлем ягыннан, зыялылык ягыннан да чагыштырырга кирәк. Безнең бүген татар милләте ирешкән зыялылык ул дәрәҗәгә аларны җиткерергә, тартып менгерер өчен әле монда 100 ел гына да, 1 гасыр гына да җитми. Безнең татар милләте үстергән Роберт Нигъмәтуллин кебек галимнәр дәрәҗәсенә ирешергә, Мәскәүдә институт международных отношений да укыткан Әхмәт Җановлар дәрәҗәсенә ирештерергә, яки үзебездә дә җир шарында да Малайзияда океанография институтын җитәкләүче татар дәрәҗәсенә җиткәргә Сүнкиев мәлул. Сүнеев кебек Германиядә эшләүче кеше дәрәҗәсенә җиткәргә әлбәттә әле үзебезгә дә ярак. Мин инде Иран татарларын яки Афган татарларын әйтеп тотырмын. Ләкин менә үзебезнең дәрәҗәгә, менә безнең әдәбият дәрәҗәсенә алар менеп җитәргә тиеш. Безнең сәнгать дәрәҗәсенә алар менеп җитәргә тиеш. Шушук спорт дәрәҗәсенә дә. Бүген бит менә аны бит бер хәтта Мәскәүдә инкар итә алмый. Бүген биатлонны татар тота. Бүген буз өстендә фигуралы шоуны татар тота. Бүген гимнастиканы, спортивный гимнастика һәм нәфис гимнастиканы татар тота. Татарны алып ташласаң, Россиянең командасы шундук юкка чыгачак һәм алар үстерелеп аста барачак. Бәлки аларның безгә якынайырга теләүе гадәттә бит көчлегә тартылалар. Безнең көчле күрәләрдер. Безнең көчне танып, күреп, бәлкем шуңа тартылу бардыр аларда. Яра, инде төбәкләр дигәндән, менә төбәкләрнең проблемалары турында сөйләшкәндә, еш кына без ишетәбез аларның кадрлар мәсьәләсендә кытлыкка. Ул иске. Менә бигрәк бу сәнгать өлкәсендә укытучылар, татар теле укытучылар әйеме, шулай ук дин әһелләре, имамнар мәчетләргә, яшь кешеләр, менә яшь кадрлар бу мәсьәләне без ничек хәл итә алабыз, ни дәрәҗәдә бу проблема менә сез йөргән төбәкләрдә ачык чагыла? Менә Астраханьда гына булып кайттык дип мидин, Дэвид. Астраханьда үзләре безгә ачыктан ачык. Безгә бүген ким дигәндә 22 татар теле укытучысы кирәк. Чөнки җитми диләр. Татар теле дәресләре барга 22 кеше җитми диләр. Муллалар җитми. Ләкин әле без барыбер сокланып кайттык. Бу кешене менә без кадерен белмибез. Ул үзе милләте буенча татар түгел, казах. Ләкин татар кызына өйләнгән, татар телен
синнен миннен де яхшырак үйренген, безнең бүтән дуаларны үйренген, һәм андагы 78 мулланы фақат татар итеп кенә билгеләп тора. Һәр берсе белән аерым рәвештә эшли белә. Шундый менә ничек дип инде һәр яклы теге сәясәткә дә оста, сүз байлыгы да, дини яктан көчлелеге дә. Менә шул кешегә сокланып кайттык. 22 укытучыны менә бүген безнең педагогия институтын ябып куйдылар. Кирәкми. Укытучыларны хәзер менә без ничек иттереп җибәрәбез? Без әгәр дә без аңа бит яки хөкүмәт инде безнең үзебезнең хөкүмәт акча бирергә тиеш. Яки алар хәзер Астрахан белән ике үзара килешү төзеп, договор төзеп әйтергә тиешләр. Укырга җибәрегез. Бердән укырга җибәрегез яки монда укырга җибәрегезне көтеп торырга ярамый. Чөнки 5 ел укып кайтканчы тегендә уже 5 ел татар балалары надан калачак, артта калачак, телсез калачак. Димәк, бүген үк җибәрергә кирәк. Бүген үк алар белән үзара килешү төзү. Моннан икеләтә ниме акча түләйләрме? Оклад. Эшләтә акча түләйләрме? Алар шулай итеп җибәрергә тиеш. Аның мисалы бар бит. Мин үземә туган тиешле булган Роза апа Уразметова мисалында әйтәм. Менә ул тарихы буенча иң көчле укытучыларның берсе иде Россиядә. Һәм шуны Польшага җибәрделәр, совет офицерларының балаларын укытырга дип. Моңа аларга бүтән теге ниндидер шиле пешле укытучы кирәкми. Блюхерның да язмышын, Будённыйның да язмышын, Ворошиловның да фәләнникендә, Махноникында дөрес итеп аңлата белгән кеше кирәк. Роза апа мәңге үз гомерендә дә нигә дәрес класска сыйныфның ишеген атлап кергән вакытта кулына тотып китап тотарга тиеш түгел иде. Аның алдына шундый не куйдылар, шарт куйдылар. Бер вакытта да китапка карап укытмыйсың дип. Ул фақат конспект кына киреп укытты. Һәм дәрес үстәмә карталар, үстәмә фәләннәре берлә укытты. Аның балалары 10 ел рәттән Россиядә ул укыткан балалар 10 ел рәттән Россиядә тарих олимпиадаларында беренче урынны яулады. Безнең Татарстанда андый укытучы юк. Гафу итсеннәр мине укытучылар, ләкин 10 ел буе Россиядә беренче җиңү яулаткан укытучы юк бездә. Ягъни кадрлар мәсьәләсен хәл итү беренче чиратта сезнеңчә Татарстан югарылыгында ашыгыч рәвештә җибәрергә кирәк. Ашыгыч рәвештә аны мәгариф министрлыгы хәл итәргә тиеш, керергә тиеш, Биндаханов янына хәл итәргә тиеш. Без татар телен саклап каласыбыз килә икән. Әйдә Түлик эшләтә дүртләтә акча, ләкин бүген үк җибәрик, җитмәгән укытучыларны анда укытык дип. Төмән тубыл өлкәләренә барабыз, укытучылар җитми. Аларның бит булмый көтеп тор, 5-6 ел укытып булмый. Бүген кирәк. Бу бит яңгыр вакытында күп. Яңгыр пожар башлангач бит булмый инде көтеп утырып, бу бала кашан үсеп җитәр дә колготка кие башлар бикән дип көтеп утырып булмый. Без инде менә үзеннән-үзе милли мәгариф проблемасына килеп тора идек, шулай бит. Әле Айруша бу бит инде безнең регионнарда ашык шагыла, татар мәктәпләре ябылганнан ябыла, татар ана телен укыту кимегәннән кими. Менә безнең бит әле ерак китәсе юк. Оренбург өлкәсеннән Муса Җәлил татар мәктәбен бетергән. Такташ Тамбов өлкәсеннән татар мәктәбен бетергән. Габдрахман Абсәләмов Пенза өлкәсеннән татар мәктәбен бетергән. Мәгадел Кутуйлар. Безнең менә шушы төбәкләрдә, менә шушы язучыларыбызга атап киткән язучыларга инде алмаш каламы, юкмы алардан? Аларда инде юк, уже юк. Чөнки хәзер инде менә 2 тапкыр булдык Мустафа авылында. Әле беренче тапкыр барган вакытта 43 бала иде. Или 48 бала иде бикән. 9 еллык мәктәп әле үзенә күрә ярсып эшләп яткан вакыты иде. Хәзер 9 еллык мәктәптә 13 бала калган. Соң нишләп менә күзгә яшь килмәсен? Соң бүтән Җәлил чыкмаячак. Бүтән балалардан Мустафадан көтеп булмый. Хәзер без Оренбург өлкәсеннән бүтән андый кешене көтә алмыйбыз. Бүгенге көндә безнең менә атап әйтерлек язучыбыз бармы? Вакытта менә фәлән төбәктән менә фәлән язучыбыз дип. Шул ук Такташлар кебек, хәтта алар югарылыгында ук булмаса да. Мин даже мисалга китерә алмыйм. Ягъни безнең милли мәгариф бетү белән безнең язучыларыбыз да булмаячак, сәнгать әһелләребез дә булмаячак. Ул инде ана телендә тәрбия алмаса, менә алар җитәкчеләр бит алар кызык. Алар менә бүген спектакль бара, бит татарча спектакль бара бит. Бөтенесе дә хәл ителгән бит, безнең диләрдә кул чабып торалар.
qanaat bolup, biz eybat dip, biz buldurabız dip oturarlar. Kileşekni oylamıylar. Mene şoňa görä eýtebit. Mene ul oşygyş rewişde jibererge kerekli. Mene äli ýaňagyna Peterburgda baryp gaýtdy eýbit. Krasny Seloda Abdelbar Alimov degen kişi milli medeni uzak düzüp koygan. Öz akşasyna oşkan medrese. Lekin medresesinde okuturga, saf totarşa okutuşı yok. Onda doğa okuylar, sözde yok. Evet. Peygamberler tarihini okuylar. Dinin nişgaliklerin... Dini yöneliş bu inşallah. Ansı var. Lakin bit onun, bu dini yöneliş okuşlarının, ondaki okuşlarının, eytik, 5'si 6'sı Tatar, 30'ı Tacik. Mene Tacik degenden Vakit abi bizim bitinde Rossiyada elegelikten tübeklerde meşitlerini Tatarlar tüzütken Tatar meşitleri dip sanalgan Tatar meşitleri bulup elde bugün de yürüyler. Nişikine tüzügenler Peterburg'un üzerinde de meşit tüzüp koyganlar şulay bit. Şul zamanlarda onların imamları da Tatarlar. Bugün mene eğer de biz korasak siz anı üzerinizde bilesiz Orta Aziya halkları köbrek Cuma namazlarında, dini beyramlarda Tatarlar nişikler yıldan yıl kiyip şitleşip baralar. Biz indi turabara meşitlerimizni de yoğaltmabız mı? Özümüzün tesiri bizden. Eğer de biz olmaz hazırlamayız biz iken yoğaltacakmız da. Tümenden 12 çakırımda ya harfine başlanan min istilimden. Yalutur rayonu mu? İng birinci zora ol, Tatar oğlu. Onda zamanında bek otakla işan okutkan. Hem oğul bu kocağa gitkeştim, oğulda yangın çıkkanda oğul yana bitken. Bu koytup kırıge, bu tege neden, Arabistan'dan koytup kırıge, Hoca'dan koytup kırıge, bana etkenler koyandır, indi göresin, ya telegraf aşağı, ya falan aşağı işitken de indi. Bu şunduk, poyizgadan kelip düşüge, 70 yurt, Yaڭadan zürü işin okşa vergen. Yaڭadan tağın bergen %24 yurt kamısın indi. Bu oğlunu ür yaڭadan tüzütken, onda şundi isketmenin matur meşit var. Monarası da, medrese binası da, yaڭadan hucalık işin binaları da iskit keşe ol. Şunda barabız. 58 kişi okuyor. İkisi Tatar. Kolganları Tacik, Kırgız. Mine yürekler düşüp gide. Bizden meşitke işlerge de kişimiz kalmayayım iken nisan deyip. Çünkü olar bit yaڭadan son yağından da aytırgen mümkünler. Mında kilgeçten indi. Bizden mınamda 56 kişi, siz neyse 2 kişi bizden üstten 7 kişiyle gitmekşi bulasız deyip. Gerçi bilimleri boyunca olanın 78'inin yaki 58'inin bilim derecesi belki şu 2 kişilikte turmuydur. Lakin olar son yağından Azçılık köpçülükka bu sene olup şalar. Son yağından az bulganını, songa soğuşular az dip yazgan eden yazakmal. Meşit tüzü degenden, mine bizden bitinde bu üzgariş şırından başlap, 90-cı yıllardan başlap, bizden Tatar baylarımız, alar mine tüzülüşke, şu meşit tüzülüşüne köp iktibar verdiler. Ağullarda, rayonlarda, köp yerlerde meşitler tüzüldü. Indi şirat, mine bu şahsi mekteplerge jitmedim iken. Mine biz indi Mağarif'in halini görüp turabız. Şahsi Tatar mekteplerin oşu ni derecede mümkün. Onların ni derecede işmekterlerini mine mağa jelip iterge mümkün bu işke. Onun bir kıyınlığı da yok. Çünkü biz bir görüp turabız. Yahud mektepleri ellenişe. Şahsi mektepler. Şahsi mektepler. Şollu da baralar işev. Birisi Lisnaya dibatala urmanda tabiatının kuşağında oyuna 15.000 tenge tülep balaların şunda okutarlar. Saf İngiliz diline öğrenirler, Fransız diline öğrenirler, matematikini, fizikini hem elektronikini öğrenirler. Lakin onda elbette senin Tatar dilinin bir ögede gerek değil. O boylar mektebi. Hem olar bir barabar nişekler şuşa özlerinin okutu programısını tüzügeç, şunu resmi hakimiyet bile kiliştirebilir. Tegiler kol koyar aslı okutalar. Biznikilerinin minde indi hazır 30 yıl boyu kütüp. Neden son? Perivarat 90 yılga perivarattan son.
demokratlar vasıqa kelgenden beri kötüm, koyası tutarının boylara deyip. Bizde de bit milyonerler hem milyarderler uruş etsem da şurta. Onlar da var. Familiyle hep sanamayım, yaramay. Lekin bit birisinin gine de sesinden aksa çıkarıp berip, toqtalı. Min şahsi mektep açıp koruyum öyle. Totarının talantlı balaları var. Mene biz anı kuruyabız. Garmında oynayi bilgen balalar var bizden Totarda. Şak katasın. Nişik 7-8 yaşta, nişik ul boyanda akkordiyonda ülkenlerden konuşmuşa oynayi biledi biz. Var bizden hudojnik balalar. Var bile turgan balalar. Hem şit tilini özleştire turgan balalar. Kompüter gibi özleştire turgan balalar var. Şularını ko'rib nega bir sed akşa çıkarıp salmay. Men ani o'zim yozam, o'zim g'irlanem. Nishlab G'ani Husaynovga, Orenburgda yaşayan G'ani Husaynovga, Qrimda yaşagan G'ospirali, İsmail G'ospirali xatqina yozib jibere. Xat 5 yıllık, 10 yıllık xat. G'ani efendi. Ana bizning Sorbonne Üniversitesi'nde iki Tatar yigiti yurtның şardağında yaşap, 3. etajında, tübasında. Şunda intigip yata, Sadri Maqsudi bile Yusuf Akçora. Biz olar bir Tatar'ın yanından yüzük koşu bulası bulalar. Eyde Sinan şularını, okutunu, üstüne olalı deyip xat yaza. G'ani boy 2. günü okşa jibere Fransa'ya. Bir kişi, bir ninde de garantiye yok. G'ani boyda bilmeydi. Garantisi yok. Sadri Maqsudi'dan dıydan kim çıkada, Yusuf Akçora'dan kim çıkada bilmeydi el olardı. Lakin bir tokşanı sola. Hem olar 26 yaşlık jigit koytup Sadri Maqsudi. Gozdumunun 2. sınıfında Dumaga soylana. Hem yonadan patşa Angliya bilen ondağı tuğanları bile söyleşiyorlar bara. Eydedi deputatlar delegasyasını almışa geldi. Onlar bizge gelir, biz sizinkiler barır. Hem Rusya'nın deputatlar delegasyasını kim jitekli? 2 tilini, İngiliz, Fransız tilini bilgen. Hem Sorbonne Üniversitesi'nden birden bir deputat 450-460 kişi arasından. Hem şu Sadri Maqsudi yediğine delegasya başlığı etip jibererler. Ol Angliya'ya barıp saf İngiliz tilinde çıkış hesap koydu. Nişik sıklanmaz? Vaqt abi, men birde yok demez idim. Tege talantlı balalarga okurga mümkünlüğüme mesela Oktanıştagı gimnaziyini olsa. No bir ögüne bit ol. O anı kim tiygansın? Bizning jitekçilerge kim tiygan? Kim onların boşuna sokkan? Onu 30 yıl ele koşup koyup buladır her rayon üzerinde. Her rayon üzerinde mektep internat dep kışkırıp rayon boşluğuna eğitip ukaz çıkarıp durası yok. Rayon başlığı kile bizden prezident karşına. Sen sonra ona veresin. İsmail, sen koşun internet mektep başlığı jeyinasın. Sana 1 yıl vakit, eğer de kilesi 1. sentyabrga açmasan, garizanını kırtıp verirsin bizden aparat prezidentka kuzma kurulup turmağına deyip işliyse ide. Diler bir başkırtlar 1992 yılda açıp koydu. Elitne gimnaziya açıp koydu. Hem onların doktoruna okları üsep çıktı şundan. Terbiye degenden biz indi mine ana tili turunda söz çıkkanda köbürek şunday fikrinde işitirge to'g'ri kela. Tatar tili, ana tili eng birinchi shiratda oilada saqlanirga tegishli. Siz mine bu fikir bilen ne derecede kelishasiz? Sözde yok, oilada saqlanirga tegish. Lakin til ul fen. Tatar tilimi, mari tilimi, shuvosh tilimi ul fen. Eğer de bizani kuxnyagına bilip bitlerge jinabız ekan, demek şuşa sözünü söyleyen kişi. Kuxnyada söyleşse de jite deb aytgan kishi o'zi de значит shunday darajada kishigina. Ul o'zi qo'l qo'ya, fen bularak tatar tilini o'tirgiz deb qo'l qo'ya. Nechiginde ul bet fen. Ul 1000 yillar bo'yi o'sgan, onun o'zining zakonchiligi bor. Endi optiraga aytaman endi. Onun bet iyalik kelish, bosh kelish, iyalik kelish, falan kelish, o'rin kelishlari bor. Onların bir yattan bilirge teyiş var, bola kişi, dürüst söyleşir için, dürüst kullanır için. Şuluk, söz bayılığı, neler, edebi detalini bir necikte koknyada üretip bulmayı. Ol fakat institutlardan üretip oturgan, mektepte de üretip bulmayı, edebi detalini. Biz hani yazışlar falan yıllar boyunca tübüne düşürüp ona bitirelmeyince integebiz. Necik gereksin hali, necik gereksin hali. Biz integebiz.
Вроде как біз енді тігі өзіне көре тілінің профессорлары. Біз мұндан бірнеше ел элек милли стратегияны кабул иттек. Сезнең үстәлегездә бардыр инде ул брошюра ул да. Бар. Әйе. Ул бүген ни дәрәҗәдә эшли? Һәм аны әгәр дә ул сезнең фикергезчә начар эшли икән, аны ничек итеп эшләтергә? Һәр бер регионга бит аерым бер стратегия кирәктер дип саныйм. Чөнки һәр регионның үзенең генә нечкәлекләре бар. Менә мин әйткәндә, Астрахандагы нечкәлекләрне без әйтеп күрсәттем бит инде. Ноғай булып бүленүчесе бар, карагашлар бар, фәләннәр бар, йорт татарлары бар. Менә алар өчен аерым стратегия, алар только шушында өлкәдә генә эшләргә тиешле. Плюс аларга бит билим бирергә кирәк. Аларга татар телен укытырга кирәк. Аларга тарихны укытырга кирәк. Чөнки Астрахан татары да әгәр дә милләт тарихын, татар тарихын белми икән, ул бит ограниченный кеше, ул ярым йорты кеше. Димәк, аңа укытырга кирәк. Безнең дәреслекләрне Мәскәү расламый. Халык таң бер тапкырга ватылым Ниязак Мал сүзен. Сон ягыннан аз булганны сонга сугучылар аз. Менә безнең сонны менә шуңа киметәләр. Без күпме кибрәк булсак, тегендәге кара грошаларга шулкатлы файдалы. Сезгә onlar бер әйтәчәкләр. Сез 1 миллион гына калдыгыз инде. Сез бит инде үлеп барасыз. Сезгә нинди дәреслек тагын? И безне тыңлап тормаячаклар. Безне бүген дә тыңламыйлар. Мин министрлыкның, мәгариф министрлыгы хезмәткәрләренең ничек интеккәнен беләм. Чөнки алар бүген бер әсбаб әзерли, дәрес әзерли, илтеп бирә раслатырга дип. Тегеләр әллә нинди уйдырма уйлап чыгара, улары да Мәскәүдә, анда бит зур институтлар эшли безгә каршы. Алар уйлап чыгара. Менә уже хәзер менә мондый таләп кирәк сезнең дәреслекләргә дип яңадан язып китергез дип. Тырнак астыннан кирезләп, таң кайтарып җибәрәләр. Безнекеләр анда чират торганча, раслатканча, тегеләрнең иске нормативлары уже юкка чыккан була. Алар яңа норматив уйлап таба. Алар безне укытмас өчен, туган телдән аерыр өчен миллиардлаган акча куя. Моны белергә тиеш безнең милләт. Ягъни сон төшенчәсе безнең өчен бик мөһим. Бик мөһим. Безнең әңгәмәбезнең менә шушы соңгы ноктасы булыр. Шушы җөмләдә, шушы өндәүдә без тукталабыз, әмма ләкин бу темага сөйләшүне без гомер буе сөйләшәбез. Вакытта бик зур рәхмәт сезгә. Армый талмый эшчәнлегегездә сәламәтлек теләп калын. Үзегезгә рәхмәт. Рәхмәт.